Районы алдынгылар чатына инде. Киров совхозыннан, совхоз имени Кировадан килдек инде. Монда инде умартачылык продуктлары тәкъдим итәбез. Умартачылыкның бик төп продуктлары монда бар. Менә монда баллар, кәрәзле баллар, прополис, чыршы, үлгән катмор, барысы да монда куелган. Бал корты кебек көн-төн эшләргә кирәк. Шул умартачылыкның инде аның үзенең спецификасы аерым бер төрле, аның башта теориясен белергә кирәк, аннан соң практикасы да кирәк, сүз дә юк. Тырышырга кирәк. Быел безнең бал әзрәк булды. Елына күрә инде уртача бер умартага 10 килограмм булды. Но башка елларында безнең күбрәк була иде, 20-30 килограмм бер умартага. Ну, булганына шөкер итәбез. Уртача елда 5200 умарта бар бүгенге көндә. Ашабыз. Узган ел күпме корт үлде? 300 280 башка инде. Әллә ни юк булмады ул. Эләктерә. Ул ни белән, ни белән бәйле? Выйти, да, что-то. Әйе, итеп.